Төркиләр әләмен гасырлардан гасырларга ак бүре рәсеме бизи. Без, бүреләр, бик аз калдык җирдә, Этләр бүген бездән күп, шактый, Хуҗалылар симез, алар әйбәт яши. Бүреләрне бәла сагалый. Без, бүреләр, бик аз калдык җирдә, Безне кардәш этләр өзгәли, Канунсыз ау корган хуҗалары Прицел ярыгыннан сагалый. Без, бүреләр, гаеплебез бары, Бүре булып кала килгәнгә, Зур хуҗаны, имеш, танымыйча, Эт бәхетеннән борын чөйгәнгә, Без, бүреләр, кайчандыр бик күптән Этләр белән кардәш булганбыз. Аерым гуртлар, күндәм этләр булды, Без бүреләр булып калганбыз. Иң яманы, әмма, арабызда Эттән туган мутант туганнар, Хуҗа карашыннан куырылып тәмам Кардәш бүреләрен буганнар. Ә бүреләр хуҗа өстәленнән Сөяк ялар өчен тумыйлар, Үз балтырын чәйнәп өзеп китә, Богау өзелмәсә, бүреләр. Аз калсак та җирдә, Тумаганбыз, шөкер, койрык болгар өчен дөньяга, Мирас булып җирдә эттән богау калыр, Бүре сыны төрки әләмдә, Аһәңебез яңгырый мәйданда, Зиратыбыз булыр иркен далада.